Айсылу ханым инде күптән эшлисезме Руслан белән менә? Без аның белән 1 елдан артык. 1 елдан артык. Сез дус дип әйтәсез? Дус. Руслан, син шигырь белән килдең бит инде буш кул белән түгел. Шигырь әзерләп килдем дидең, үзең язган шигырь. Әйдә, тыңлыйк әле, рәхим ит. Сүз сиңа. Колакчыннар, сер итеп кенә әйтәм, минем туган көнемә колакчыннар бүләк иттеләр. Ышанмыйм бәхетемә. Күренми конфет, акча, белмимен шоколадны. Музыка тыңлап утырам, киеп колакчыннарны. Тавышым ныграк ачтым, яңгырый минем хитлар, тиз генә баштан югалды дәфтәрләр һәм китаплар. Ишетмим бер нәрсәне дә, әни ашарга чакыра. Ашыйм да инде хәзер мин, музыка тыңлап кына. Аның белән дәрес ясыйм, телефонда утырам. Өйдә, мәктәптә, урамда да музыка тыңлап барам. Атна үтте. Иртән торсам, колакларым авырта. Бик нык, түшәмгә менерлек. Барып кайттык табибка. Тизрәк кирәк терелергә, авыртуын басарга. Чөнки бигрәк килә минем музыканы тыңларга. Булдымы? Биттеме ни? Менә сиңа колакчыларның файдасы.